сәкнәге түренә. Дини җырлар, дини музыка башкара. Башкарып бик күп еллар иҗат итеп килгән төркемне чакырабыз. Мәдинә төркеме. Аның җитәкчесе сезнең каршыгызда. Россияның һәм Татарстанның атказанган артисты Наилә Фатехова. Изгелеккә дигән җыр. Мәдинә төркеме. Саяк кебе мәдәти. Они сегодня исполнят песню на слова Дили Булгаковой «Рахмет Яусын». Это мои ученицы, они исполняют мои песни, и сегодня мы эту песню дарим Саяру Абы Хабибуллину. Аиша и Амина Валитовой.